Кичә миңа бер кыз язган бит әле, дуслар. Акча предлагай икән. 1 миллион. Нәрсә өчен дип уйлыйсың? Нәрсә? Нәрсә өчен? Әйе. Юк инде, мин андый түгел бит. Күзләре яна. 1 миллионга свиданиега дигән. Давай Ирене- барып кайтам просто, сөйләшеп, күрешеп. Ну, Бер тогда- миллион сиңа бит. Мин берничә ай просто Тогда барам. күкәеңә тимер замок белән трусик кидерәм. Юк инде мин харамны эшләргә кермим бит. мин. Барасыңмыни 1 миллион өчен? 1 миллион хәзер. Сиңа бит ул 1 миллионны бирә. Ну 1 миллион ха акчамыни инде ул? 1 миллион акча түгел что ли? Бир миңа 1 Юк, миллион. 1 миллиард сум бирсен. Әйдә көтәйек 5 миллион биргән. 1 миллионга барып кайтам. Пожалуйста, 5 миллион бирсәң, адресыңны язып җибәр, мин иремне киендереп, чуындырып җибәрермен. 5 миллионга мине сатасың. Син бит 1 миллионга риза барырга. Күрешеп кенә кайтам бит аның белән, берничә мин. Нигә син Күрешәм генә дигән. Альфонс? Күрешәм. Акчасы сиңа бит. А, ну ладно. Синең өчен тырышам бит. Давай, адрес. Юрий әйткән имәйме? Юрий просто на понт. Риза. Ну, Ну, если что, вы пишите. Бирмим мин сине беркемгә дә. Ана звонить итәләр бугай уже.